сценарий тапшыруын дәвам иттерәбез. Һәм безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты, Тинчурин театрының әйдәп баручы актрисасы Гөлназ Науматова. Гөлназ, хәерле тәүлек вакытлары. Ничек хәлләрегез? Хәерле көннәр. Хәлләр Аллага шөкер. Бүген менә шундый теге. Бүген түгелдер инде ул шундый көн. Бик продуктив. Иртә таңнан башлап тәртип радиосы, репетиция, менә инде хәзер сезнең белән очрашабыз. Гөлназ, менә сәхнә артында иң беренче сорауны шулай бирәсе килә. Әгәр дә сез профессионал театр тәнкыйтьчесе булсагыз һәм актриса Гөлназ Науматова турында китап язсагыз, шул китапта нәрсәләр языр идегез? Ой, шундый катлаулы сорау. Артистка турында нәрсәләр языр идем, әйме? Гөлназ Науматова, фәлән елны туган, әйтим соң инде 1980 елны туган, 22 декабрьдә, 22 декабрь бу татар театрының туган көне. Тикмәгә генә мин артистка булып китмәгәнмендер инде. Питрәч районы Ленина Кокушкина авылында, гади эшче гаиләсендә, кечкенәдән үк артист булырга, актриса булырга хыялланган. Мәктәпне 1998 елда уңышлы гына тәмамлап, шул ук елны мәдәният һәм сәнгать вакытта академиясе иде бугай инде. Мәдәният һәм сәнгать академиясенә укырга керә. Театраль факультетка режиссура бүлегенә. Нигә режиссура бүлеге? Артистларны ул елны җыймадылар. Режиссерларны җыйдылар. Кемгә кердегез? Мин Раушан Шариповта укыдым. Мин инде кире үк теге без быел артистларны җыймыйбыз дигәч, документларымны кире алып чыгып китмәкче идем инде. Теге кабул итү комиссиясендә мине туктаттылар. Туктагыз әле, бигрәк тә шуның кадәр сәхнәдә буласыгыз килсә, сезнең бит мөмкинлегегез бар. Бу бит әле режиссер гына булу дигән сүз түгел, бәлкем бик теләгегез булса, сез артист була аласыз дип инде мине туктаттылар да һәм мин дигәнчә гына туры килгәндер инде Аллаһ Тәгаләнең, шулай иттереп мин 5 ел укып, уңышлы гына тәмамлап, шушы театрга бөтен материалларымны җыеп шушында килдем. Рәшит Заһидуллин. Ничәнче ел инде бу театрда? 2003 елның август айында, 19 августта, юк, алданрак бер атна элек, бер атна алдан килдем. Рәшит Заһидуллин янына, туп-туры режиссер, баш режиссер янына кердем инде. Беренче сораулары җырлый беләсеңме? Безне режиссерларны бит инде алай теге безгә күп күләм ниләр бирәләр теге. Тарих күп керә инде, тарихның төрлесе режиссерларның, мастерство өстендә инде безнең шул режиссура, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, менә шул безнең төп һөнәрләребез инде. Җыр дәресе булмады, бию дәресе булмады. Режиссер сорага җырлый беләсеңме? Безнең андый дәресләр булмады, кирәк икән җырлыйм. Бии беләсеңме? Бию дәресе булмады, кирәк икән биим дип җавап бирдем инде. Ярый алайса, әйдә бер атнадан дим. Бер атна булды микән, юк микән, берничә көннән син кил, без худсовет җыеп сине карыйбыз диде инде. Сәхнәдә үзеңнең осталыгыңны күрсәтерсең дип инде. Ярар, 19 августта килдем мин шул худсоветка күренергә. Һәм мин инде анда теге бик оста күрендем дип әйтә алмыйм. Худсоветта кемнәр карады? Худсоветта мин хәтерлим, ул вакытта бит әле театрда күп кешене белмидермен. Рәшит Заһидуллин үзе бар иде, директор булган Фәнис Наилович инде. Хәзер Шамил абыйны хәтерлим. Зөфәр абыйның әйткәне бар, ул әллә теге ни будкасыннан карап торганмысың инде, звукорежиссерлар будкасыннан карап торганмысың инде, аннан соң берничә кеше әйткәне булды инде менә худсоветта бездә бар иде инде дип. Сәхнәгә мендем, софитларны кабызып җибәрделәр. Ой, башта мин ул утка нык башта ни калдым инде, кая андый шул хәтле теге бик якты нидә уйнаган юк бит инде. Ярар, җырлый башладым. Бик аның кадәр үк җырлап күрсәттем дип әйтә алмыйм. Бии башладым, биюем дә шулай ук. Берәр комедийный әсәрдән бер өзек әзерләп килде инде.
Рәшит Мөгалиевич әзерләп килдем. Онсы да теге икелегенә булды кебек инде, үземә шулай тоелды инде. Үрмәләдем дә инде, мин анда нишләп кенә бетмәдем инде. Ярар, ул көнне миңа без уйларбыз дип минем белән саубуллаштылар. Икенче көнне инде шалтыраталар. Әйдә без сине эшкә кабул иттек, сиңа роль бар дип. Минем инде ул шатлыгым, минем инде ул иң бәхетле көнемнең берседер инде. Эчемә сыймады ул шатлыгым. Һәм менә шул 2003 елның 20 августыннан мин шушы театрда яши. Һәм ул нинди роль булды инде? Башта миңа Париж егете Әлфәнис спектакленнән Сәвия ролен бирделәр. Ул безнең кайбер актрисларыбыз безнең декрет ялында иде. Шуны әйтеп үтәсем килә. Теге мине ниндидер, бу бик талантлы артистка икән дип алганнардыр дип уйламыйм. Мин үземне шушы театрда нәкъ кирәкле вакытта, нәкъ кирәкле урынга килеп эләккәнемне генә беләм. Мин моңа нык инандым һәм менә шул тырышлыгым аркасындадыр инде 19-нчы сезонны эшлим бит инде. Башта миңа Париж егете Әлфәнис спектакленнән Сәвия ролен вот итеп керттеләр инде. Чөнки театрыбыз безнең менә 5 сентябрьдә Уфага китеп барды. Уфа зур гастрольләргә чыктык. Менә мин 20 августта мине театрга кабул иттеләр дә 5 сентябрьдә монда бер айда үтмәде, 2 ай үттеме юкмы, без инде зур гастрольләргә чыгып киттек. Менә шунда уйнарга туры килде һәм үземә аталып бирелгән роль Мансур Гыйләҗевнең бала баласы Балдан татлы Нәфисә роле. Моның белән мин инде шактый гына танылдым дип әйтә алам, чөнки бу телевизордан еш күрсәттеләр. Әле мин монда шушы яңа спектакльгә шул бала баласына бит инде 2 состав без аны чыгардык. Монда шундый йолдызлы состав: Исламия апа Махмутова, Халил абый Махмутов, Фәрзәфәр Харисов, Роза апа Хәбибрахмановалар, Лүция Галләмова, Нуретдин Нәҗмиев, мәрхүмә Нурия апалар Валиева, Алмаз Фатхуллин һәм Гүзәл Гайдуллина. Без менә 2 составта идек һәм Илшат Сайфуллин дигән җегетебез бар иде. Менә шул теге иң шундый составка кереп китүем инде, шундый шәхесләр белән эшләү үзе бер миңа, белмим, ниндидер бер менә бит ул бәхет дип үземне хис иткән вакытларым инде. Һәм ул спектакльне шул ук сезонда Халил абыйның юбилей кичәсе иде. Аны телевидениегә төшерделәр һәм телевизордан ишкына күрсәтәләр. Миңа инде мин урамда барсам да, анда минем шундый бик коронный фразам бар иде. Бабай дип кычкыра идем мин анда. Мин инде теге мине таныган кешеләр миңа бабай дип кенә дәшәләр иде. Бу тагын миңа инде дип теге күтәрелеп тә карыйм шуны. Миңа дәшәләр була иде инде. Шулай итеп сезне театр дөньясында Нәфисә образы танытты. Нәфисә образы танытты. Әйе, бу шул минем үзе беренче 5 еллыгым дип әйтим театрда. Беренче 5 еллыгым. Аннан соң мин тормышка чыктым, кияүгә чыктым. 6-нчы сезоным булганда мин йөкле идем, улымны таптым. Шул бер сезон өйдә утырдым инде мин бала белән. 2009 ел. 2010 елда мин эшкә чыктым да, чыгуга ук миңа тагын теге кеше урынына керттеләр. Без бөтен Себерне йөреп кайттык. 20 ничә көн. Аннан соң инде Хаҗи әфәнде өйләнә дә Нәгыймә образын ролен бирделәр. Аннан соң Шүрәле китте тагын. Аңарчы да мин теге шул беренче 5 еллыгымны мин ял итмәдем. Минем булмады андай теге кичкенә рольме ул, төп рольме ул, гел уйнадым. Мин инде теге һәрбер рольне ниткәндә дә көтеп аласың бит инде, артист ул рольне көтеп ала. Бу юлы миңа булмастыр инде. Һаман булай тәмле әйбер күп булмый бит ул. Булмастыр инде дип теге калтыранган вакытта да миңа юк, булайдыр рольләр. Мин декрет ялына киткәндә дә мин шундый теге востребованный, кирәкле булып киттем. Без әле роль чыгара идек ул вакытта. Шәкүр Каракны. Һәм декрет ялымнан чыгуга ук тагын бер артлы рольләр. Мин шуңа күрә теге бер зарланырлыгым юк. Менә шушы ничә ел
дәүремне Аллага шөкер дип эшләп киләм. Шулай Гөлназ, минем беренче сорауга кайтыйк әле. Сез театр тәнкыйтьчесе булсагыз, Әйе. актриса Гөлназ Нигъмәтова турында нәрсә языр идегез? Менә шушы Амплуагыз турында амплуа мин. Башта инде мине башта Нигъмәтова Гөлназ сәхнәдә гел комедияларда уйный иде. Амплуасы комедийный жанрда. Әмма дә ләкин Горькийның, Максим Горькийның Тормыш төбендә. тормыш төбендә ул безнең сәхнәдә инде теге кояш төшмәгән җирдә дигән исем астында барды инде. Ул ролемдә мин инде үземне трагик яктан да күрсәттем. Миңа гел Нигъмәтова Гөлназ ул күбрәк характерная актриса. Ул характерлы рольләр уйный торган актриса. Мин теге тәнкыйтьче буларак сөйлим бит инде. Үземне өченчегә куеп инде. Гел күбрәк характерный шундыйрак рольләр булып торды минем. Лирик героиняларга килгәндә моны уйлап карарга кирәктер, белмим. Ондый рольләрем булмады да бугай. Ничектер мин үземне чыннан да теге мин андый теге әйтәләр бит инде. Һәрбер актриса Сәрвәрне уйнарга хыяллана, Джульеттаны. Мин аларны студент дәврендә, студент вакытында уйнадым да, ярар, минем үземә шул вакытта студент вакытыннан ук шул характерлы рольләр үземә нык хас, үземне шундый рәхәт итеп хис иттем. Ахыр заманның ак бүресен уйнаганда, менә шуңа күрә теге хыялланып Сәрвәр ролен көтеп Уйнарга калган рольләр бармы соң үкенечләр? Үкенечләр, менә бер шундый бер мәл булды, бер 2-3 елдыр мин шундый хыялланып шул минең Карменны уйныйсы килгән иде. Роль авторын ярый, хәзер нидә сүз барышында искә төшер. Карменны уйныйсы килгән иде. Ну, хәзер инде мин инде ул яшьтән чыккан. Хәзер алай итеп, менә моны уйнар идем дип теге көтеп утырган, менә шушы роль дип хыялланам дигән рольләрем юк. Әле менә былтыр көз Ядәшне чыгардыгыз. Ядәш исемдә. Анда да бит яшь кызны уйнадыгыз. Менә шундый кызык бер чор, бер мәлне миңа көтмәгәндә генә дигәндәй әниләр рольләре бирә башладылар. Башмагымда мин инде шундый хатынны, кызым инде шундый кияүгә бирер яшьтә шундый мин уйнадым. Аннан соң китте минем акча букчада, аннан соң китте Карурманда. Хәзер менә бу сезонда миңа гел минем партнерларым да яшь, миңа яшь образлар, яшь рольләр бирәләр. Әллә яшәрә башладым мин. Шаярам инде. Белмим инде ул ничектер нәрсәгә карап, ул бит режиссер бирә, син үзең рольне сорап алмыйсың. Ну менә хәзер сорыйсы килгән роль бармы? Гомумән менә безнең театрның репертуарына килгәндә, мәсәлән, юк, һәрберебезнең мин кеше роленә берничек тә нитә алмыйм, претендовать итә алмыйм. Булай әйтәм бит менә шул Карменнан соң бер мәлне Каренина, шундый теге хисләргә бирелеп итә торган хатыннарны уйныйсым килгәндер инде. Менә юк, әйтмәс идем. Менә бу рольгә генә көтәм. Дип. Сезне Лиза Боярская белән чагыштыручылар юкмы? Юк, син беренче әйтәсең. Параллель бар шикелле. Бар кебек, белмим, әле беренче генә. Ярар, Гөлназ, менә сезнең тормышта, иҗатта тагын зур бер ролегез ул Елена төш спектаклендә. Төш турында сөйләшеп алыйк әле. Ул миңа калса сезне яңа яктан ачты. Төш спектакле. Яңа яктан, әйе, бу минем гомумән театрда, белмим, ул минем беренче шундый зур ролем.
Tüp rollerde oynagan var. Anarşı da tigi var idi şunday tigi geraynyalar niler. Bu rol ul tigi başından ahırına kadar sahnede hem ul tigi sahnede gene bulu tügül emne şuşu 2 saat içinde sin 17 yaştan alıp 50 yaşlık hatınğa kadar mena şuşu yaşaw şırı. Ул бит 17 yaşta sen bir türlü bulasın, 25'te ikinci, 30'da sen bitinde üçüncü. Менә шул һәм ул этапны ул төрлечә уза. Ул минем шул бик кадерләгән ролем. Һәрбер рольне дә кадерлисең инде. Чөнки син образны тудырганда, рольне чыгарганда, син анда бит бөтен җаныңны, бөтен булганыңны бирәсең. Елена образына килгәндә, ул минем Менә гомумән үземнең нинди хис кичерешләрем бар, мин аларның барысын да кичергәнмендер. Беренчедән миңа шушы рольне режиссер шушы рольне кулыма тапшырганда, башта шушы 50 биткә якын 48 битлек немесен инде ул. Шушы бүтән тулайым пьеса белән тапшырды да, менә төп рольдә син дип мин башта укып башта идем. Төп рольдә мин укып чыктым, шундый ул канатлану хисе, ул андагы хисләр. Хәзер тора бара укыйбыз, читка вакытлары, репетиция вакытлары. Мин аны бер күзлектән күргәнмен дә, режиссер икенче күзлектән күрә икән. Мин әле үземнең кысаларымнан, мин аларны атлап чыга алмыйм әле, ниндидер минем теге барьер, ни бар. Мин моны булдыра алмам дигән курку хисе уянды. Репетиция вакытларында һәм шулай репетициялар барган вакытта инде Тукта шу, әгәр дә мин моны булдыра алмасам, нишләрмен? Бу бит бу шундый роль ми әйтәм. Син я пан, я син пропал. Бурча әйтмешләйме? Я син каласың, әйтәм Гөлназ, я син театрда каласың да ниндидер зур дәрәҗәле бер урын аласың, я Аллаһ әкбәр, театрдан китеп барасың дип менә мин шушы юк, уртас бернинди уртасы да юк моның. Я кит, я эшлисең, һәм ни булып инде, я китеп барасың. Аллаһка шөкер, ул спектакль чыккач, ул нык менә күпме журналистлар да мине интервьюларга чакырдылар, аның турында күпме яздылар. Бернинди тәнкыйть сүзе дә ишетмәдем. Туфан ага мәрхүм үзе 2 тапкыр килеп карарга өлгерде. Беренче тапкыр карагач, ул шок кыяфәтендә иде. Ул сәхнәгә менде дә, ул менә мондый югалган кыяфәттә, күзләр яшьләнгән, ничектер ни килде дә миңа беренче минем кулымны кысты. Мин дә шундыйрак халәттә инде. Ничек уйнап чыктың син моны? Ник шуның кадәр йөрәгеңне биреп уйныйсың, йөрәгеңне сакла балам диде. Мин дә аңа теге сорауга сорау булып, нигә шуның кадәр яздыгыз соң? Дидем дә, моны бит башкача уйнарга мөмкин түгел, мин әйтәм. Аннан соң бөтенебез алдында барыбызны да инде матур сүзләр әйтте. Режиссерга син моннан соң минем өчен гениаль режиссер, син бит моны мин язганнан да яхшырак куйгансың дип. Менә бу инде минем шушы ролем һәм бу бит мин декрет ялыннан соң чыккан роль инде бу минем театрда икенче этабым башланган чорым. Дип саныйм мин моны. Һәм мин аны шундый уңышлы дип саныйм. Теге беренче этап ул балалык булган әле ул. Ул ниндидер әле теге канатлы, ниндидер балалык, җилбәзәлек, шундый чор. Менә ул икенче этап инде син беренчедән ана. Икенчедән син инде шундый сиңа инде җаваплы рольләр бирәләр. Һәм шушы роль белән мин бит инде атказанган исемен дә алдым. Аллаһка шөкер менә. Ул минем тормышымда менә гел сагынган чорым, ул минем менә шул чорым. Менә ул спектакльгә 10 ел хәзер шулай. 10 ел март аенда, менә нәкъ хәзер 10 ел, 2012 елның март аенда чыккан иде. Менә 10 ел ул бит инде спектакльне чыгарасың да, ярар чыгардым, булды, битте, китте, вәссәлам генә түгел бит инде ул, әйме? Спектакль барсын,
тамашачы килсен, тамашачы күрсен дип нитәсең, уйныйсың. Аллага шөкер, менә әле дә тулы залларга уйныйбыз. Сәбәбе нәрсәдә икән? Менә халык йөри бит. Халык йөри, беләсезме? Монда бит актрисадан гына түгел, менә ой ярар ул әйбәт уйнады. Куйганнан кую тагын үзе бер әйбәт бит инде ул режиссер. Һәм иң төп инде монда бит материал бар. Монда әсәр бар. Моны автор шул кадәр иттереп язган, ул һәрбер гаиләгә кагылган. Чөнки монда бер спектакльдә, теге кайбер ниләрдә бит инде бер проблема алына да, мәсәлән, мәхәббәт проблемасы, һәм спектакльнең башыннан ахырына кадәр гел мәхәббәт. Ә монда бөтенесе дә. Монда баласызлык бар бит андый гаиләләр. Сектантлык. Сектантлык. Бу тормыш менә эчкечелек. Ул нидә бит инде. Һәм гомумән без моны бик озак уйладык. Нәрсә җитмисең бу хатынга дип. Нигә ул менә шундый ире, аны яраткан ире бар. Барысы да бар кебек бит инде. Нигә соң ул шушы дәрәҗәгә, шушы тормыш төбенә төшә бу хатын дип. Һәм шундый нәтиҗәгә килдек. Ул бу тормышта үзен тапмаган. Менә мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Нигә? Мин ана буларак, теге состоявшаяся женщина бит инде, мин ана. Мин тормышта үземне таптым, минем яраткан һөнәрем бар. Мин шушы һөнәргә, мин бала чактан ук хыялланып үскән кеше. Мин шушы һөнәрдә, шушы менә күпме инче еллар эшлим. Һәм теге эшлим генә түгел, өйдә генә утырып ни түгел, мин эшлим. Рольләр төрлесеннән килеп тора. Рольсез утырмыйм. Рольсез утырмыйм, әйе. Менә бу Елена, ул менә беренче проблемасы бит инде аның башта ук теге, менә әтисез, әнисез үскән, әби генә аны тәрбияләгән бит инде. Ул менә шундый кысаларда үскән, ярамый. Хәзер кияүгә чыга да, ире аны ярар, теләсәң нишлә, сиңа ирек бирелә. Менә кышны бит читлектә тотасың, әйеме? Читлекне ачып чыгарасың, кыш кая барып бәрелергә белми. Кая очарга белми. Аның менә беренче халәте шулдыр. Икенче халәте инде баласызлык. Өченчесе инде ул яратмаган һөнәрен, ул менә журналист булырга хыяллана да, укытучы булып, укытучылыкка укыгач, инде ул укытучы булып эшли, һәм ул үзенең баласы да булмагач, ул балаларны яратмый, ул анда гомумән менә үзенең энергиясын кая куярга белми. Өйдә генә утырган хатын-кыз барбыр бит, ул канәгать түгел, менә мәсәлән теге. Өйдә һаман шул бер үк эш, аның менә каядыр чыгасы килә, үзен каядыр кирәкле итеп табасы килә. Менә шул, аның бөтен проблемасы шул. Менә бу проблемалар ул бит һәрбер гаиләгә барбыр. Менә бу гаиләдә мондый проблемасы бар, мәсәлән, тормыштан канәгать түгел, кайбер хатын-кыз ошамый аңа, менә баласы юкмы, я тагын кемедер менә сектант булып киткәнме, кемедер эчәме аның. Менә күп бит. Менә бу инде авторга рәхмәт, Туфан Миннуллинга бик рәхмәт, чөнки ул менә шушындый әсәр язып калдырган. Менә әйтмәдегез, катнаш никах проблемасы турында. Катнаш никах, әйе. Катнаш никах монда бик кагылмый, чөнки ире аны кысмый. Юк, менә син татарга кияүгә чыккансың икән, әйдә татар фамилиясын ал дип әйтми ул аңа, әйдә намазга бас дип әйтми. Шуңа күрә автор аны бик четерекле генә, әкрен генә, кырыйдан гына әйтеп уза. Һәм Елена да, менә мин бит инде рус хатыны, нигә син татар дип ул аңа бәйләнми. Монда ирек бирелә. Катнаш никах монда зур проблема булып тормый. Тагын сорыйм әле, төш безнең март айында кайсы көнне була һәм кайсы көнне чакырасыз төшкә? 30 март көнне, бу безнең пәнҗешәмбеме, чәршәмбе көнгә туры киләме, 18:30-да төш спектакле. Инде без аны апрельдә теге 10 еллык иттереп, шулай иттереп билгеләп китмәкче булабыз бит инде, Аллаһ бирсә. Менә 30 март көнне 18:30-да безнең театрыбызда көтеп
балабыз Төш инде көйли. төш спектакленә көтеп балабыз. Гөлназ, менә тагын бер мисал, эшсез утырмыйсыз. Хәзер Мәдинә спектаклен чыгарасыз. Әйе. 7-8 апрель һәм 20 апрельдә бездә Илгиз Зәйниевның Мәдинә әсәренең премьерасы. Бу турыда бераз сөйләшеп алыйк әле. Мәдинәдә сезнең тормышта бер яңа этапларның берсе дип саныйм мин һәм сезнең иҗатны яңа яктан ачыр дип өметләнәм. Әйе, яңа яктан. Беренчедән бу әсәр бит инде ак шигъри юл белән язылган. Шигырь белән инде. Шигырь белән, әйе. Шәхсән үземә, белмим, менә башка артистлар да әйтә инде аны, шәхсән үземә шигырьне мин укырга яратам. Ә ул менә булай сәхнәгә чыгып яттан сөйләү, ул тагын да зуррак җаваплылык, ул безне нык куркыта. Ә монда син бит инде бөтен спектакль ул гел шигырь белән бара. Беренчедән шул. Хәзер икенчедән мин монда бик үземнең хисләремә бирелмичә, үземне нык тоткан, бөтен хисләрен эштә тоткан хатынны уйлыйм. Хәйләкәр, Хәйләкәр дип, акыллы. Әйе, акыллы, шәпшеми, үзен менә нык достойно, ул үзен кешегә күрсәтә белә торган, ул үзен бик дәрәҗәле итеп күрсәтә торган бер ханым. Галия исемле. Галия исемле. Мин аның теге бөтен сюжетын ачып салмыйм инде. Тамашачыга кызык булмас алайса. Гөлназ, бу спектакльне тамашачы ни өчен килеп карарга тиеш? Нинди сәбәпләр бар? Менә ул яхшы әсәр, Яхшы әсәр, Яхшы яхшы спектакль куелыш, шулай. яхшы спектакль. Шулай ук монда бит йолдызлы состав. Резидә Салахова безнең төп рольдә, Артем Пискунов, яшьләребез Альбина Гашигуллина, Венера Низамова. Әйе, Венера Низамова, бу итегез яшь кенә кызыбыз әле быел гына эшли, шуңа күрә бераз ялгыштым. Салават Хабибуллин һәм инде менә театрыбызның атказанган артистлар ул Ирек Хафизов һәм мин. Мин анда эпизод күренештә, ләкин барыбер күренеп алам. Ни өчен? Монда тамашачы аны тәнкыйть ягыннан гына карамасын иде дим. Теге беренче план белән генә түгел. Монда героиня тискәре икән дип кенә түгел. Ул аның эшенә керсен иде, героиняның. Ни өчен дигән, нигә бу адымга ни өчен барган, нигә шушындый кешене яраткан дигән сорауларга бирелеп, һәм үзенә нәтиҗә ясап, тукта, булай ярамый икән дип. Әгәр дә менә шундыйрак хатын-кызлар бар икән, менә безнең героиняны уйныйдырак, менә шундыйрак безнең героиня кебегрәк. Тукта, бу бит гөнаһ, бу бит ярамый дигән нәтиҗә белән чыгып китсен иде безнең спектакльдән. Мәдинәнең үзенә килгәндә, мин аны бер дә тәнкыйтьләмим. Ул тискәре роль образда түгел. Бары тик ул кирәкмәгән кешене яраткан. Ярату бит ул синең карап тормый. Бик акыллы әйттегез. Син нинди кешене яратасың дип, әйбәт кешене генә дә. Героебыз бераз менә тискәре. Бөтен ялгышлык та, бөтен начарлык та шул. Менә мин аны үземә шундый нәтиҗә ясадым, геройга барып төртелә. Әгәр дә Мәдинә ул кешене яратмаган булса, бәлкем бу фаҗига килеп тә чыкмаган булыр иде. Аңлашылды. Димәк инде гаеп хатын-кызда, җаваплылык ир-атта. Шулай килеп чыгайм. Бу минем үзем уйлап чыгарган сүз. Җаваплылык безнең ир-атта. Җаваплылык ул гомумән без бит ир-атны шулай дип тәрбиялибез. Син җаваплы булырга тиеш. Менә шундый нәтиҗә белән инде әйе, җаваплылык ир-атта, чөнки ул җаваплылык аның өчен дә ала бит. Һәм хатыны өчен. Ярый, тамашачылар 7-8 һәм 20 апрельдә килеп карарлар, әле билетлар бар. Шуңа күрә өлгерә алалар әле. Шулай итеп без сәхнә артында Гөлназ Нәүмәтова белән сөйләшүебезне тәмамлыйбыз. Гөлназ, тамашачыларыбызга нинди теләкләр әйтергез? Беренчедән исәнлек, саулык телисем килә.
Менә яз ниһаять яз җитте, шундый кояшлы матур көннәр. Күңелегез гел шундый кояшлы булсын, көннәрегез гел кояшлы, кояшсыз көннәрдә дә көннәрегез шундый кояшлы булсын, ә кичләрен Тинчурин театрында үткәрегез. Бик яхшы теләкләр, кичләрне Тинчуринда үткәргән. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Төшне апрельдә инде. Апрельдә, потому что монда икенче состав уйный хәзер.